Şollu şəhərin Musa Cəlil ismindəki şəhər özək kitabxanasında şair Musa Cəlil'in ədebi mirasını saqlav və propagandalaw boyunca iş alıb barılar. Giroy şairinin kitap fondu yıldan yıl tuğullandırılıp, onun tırmış yolun çağıldırğan materiallardan muzey ekspozitsiyası işləyir. 2007 yılının 26 aprelinde Özək kitabxanada Ədəbiyyat Tarixi Muzeyi açılır. Muzeynin məxsus ekspozitsiyası bulup, Musa Cəlil'in turmuşu hem icatı bilen tanıştırıb durur. Şairinin türlü yıllarda nəşr etilген əsərləri bilə birgə Түбән Новгород өлкәсе Үлем үзәненнән кайткан уникаль экспонатлар тәкъдим ителә. Әдәбият тарихи музеена Татарстан Республикасының дәүләт архивы, шулай ук тарихи сәяси документлар, үзәк дәүләт архивлары белән хезмәттәшлеге, бөек татар шагыйре Муса Җәлил тормышы турында документлар белән тулыландыру мөмкинлеген бирде. Яңа экспонатлар алып кайтылды. Муса Җәлил Оренбург өлкәсенең Мустафа авылында 1906 елның 15 февралендә туа. Музейда урын алган автобиография күчермәсе бу хакта сөйли. Шулай ук Муса Җәлилнең 1922 елда Казан шәһәренә килүе, Кызыл Татарстан Республика газетасында переплетчик ябыштыручы булып эшкә урнашуын дәлилләп язган юллар белән очрашабыз. Экспонатлар арасында язучының Татарстан Язучылар Берлегенә кабул итүләрен сорап язган заявление белән дә танышабыз. Муса Җәлил 1939 елда Татарстан дәүләт опера театрында әдәбият бүлеген җитәкли. Җәлилнең хезмәт юлын чагылдырган документлар бу хакта сөйли. Илебезгә фашистлар Германиясының хыянәтчел һөҗүм итеп килүе шагыйрьнең иҗат планнарын җибәрде. Муса сугышның беренче көннәреннән үк сугышка алынган. Башта политработниклар курсларында Татарстанның Минзәлә каласында хезмәт куя. Минзәләдә язылган бер төркем шигырьләре «Девочки из Мензелинска» исеме астында басылып та чыкты. Муса Җәлилне Волхов фронтына 2-нче удар армияда, Отвага Батырлык газетасына корреспондент итеп билгеләделәр. Сугыштан язган хатлар аның бер дәлиле. 1942 елда авыр яралы Муса да бик күп солдатлар белән әсирлек килгән. Музей җитәкчесе Роза Галимулла кызы Татарстаннан эстабарлар экспедиция составында Волхов урманында 2-нче удар армиясе сугышлар алып барган урынга бара. Аның тарафыннан Түбән Новгород өлкәсенең Мясной Бор районыннан Муса Җәлил хезмәт иткән урыннардан уникаль кабатланмас экспонатлар алып кайтылар. Экскурсияга килгән һәркемгә Волхов фронты үлем үзәнлегеннән алып кайтылган экспонатлар кызыксыну уята. Солдат каскасы, снаряд, гильзалар, кашык, бычак, булавкалары, бигрәк тә солдат медальоны укучыларны тетрәндермәй калды. Җәлилнең әсирлектә язган шигырьләре бөтен дөньяга билгеле. Татарстанга аның 2 дәфтәре кайтты. Бу дәфтәрләр белән 2017 елда Чаллы укучылары да таныша алдылар. Чулпан Җәлилованы якыннан күрү бәхетенә ирештек. Әлеге дәфтәрләр тоткынлыктан котылучы Нигъмәт Терегулов һәм билгеле патриоты Андр Тимирмалов тарафыннан сакланып калган. Экспонатлар арасында Татарстан Язучылар Берлеге рәисе Әмировның 1965 елның 27 декабрендә Андр Тимирмаловка язган характеристика белән танышабыз. Шулай ук шагыйрьнең 60 еллык юбилее уңаеннан үткән кичә турында 100дән артык мәгълүматлар белән дә танышырга мөмкин. Шәһәребездә Муса Җәлил исемен мәңгеләштерү һәм киләчәк буйга җиткерү йөзеннән аның исеме белән бәйле урыннар шактый. Муса Җәлил исемен йөртүче проспект, Муса Җәлил бюсты куелган ял паркы, шәһәребезнең үзәк китапханәсе аның исемен йөртә. Үзәк китапханәдә 15 ел дәвамында февраль аенда Муса Җәлил иҗатына багышланган Татарстанның шигъри бизәкләре исеме астында регион-ара нәфис сүз осталары бәйгесе уза. Аның җиңүчеләре бүгенге көндә күренекле шәхесләр. Шулай ук Әдәбият тарихи музее күп еллар дәвамында Җәлилнең бюсты куелган ял паркында елга 2 тапкыр февраль-август айларында Чаллы Язучылар Берлеге, Комсомол башкарма комитеты белән берлектә Муса Җәлил һәм җәлилчеләрне искә алып әдәби чаралар үткәрә. Язучылар, рәссамнар, галимнәр Җәлил иҗатын өйрәнеп, фәнни эшләр, шигырьләр, матур әдәбият әсәрләре, рәсемнәр тудыралар. Рәссам Валерий Скобеев һәм Виктор Семыкин
ижад еткән рәсемләр белән тамашачылар музейда таныша алды. Шулай ук язучы Гафис Корбан да Җәлил һәм Җәлилләргә багышланган Ватан романын укучыларга тәкъдим итте. Үзәк китапханәдә Йөрәкләребез хәтере арт-проект тыксаларында «Кышкы шигырьләр» дип исемләнгән үзенчәлекле күргәзмә оештырылды. Шагыйрь-патриот Муса Җәлил истәлегенә багышланган экспозициядә беренче балалар сәнгать мәктәбе укытучыларының иҗади эшләре тәкъдим ителде. Әдәбият тарихы музее хезмәткәре Муса Җәлилгә 115 ел тулу уңае белән Оренбургта үткән онлайн конференцияда катнашты. Музейда ел саен төрле әдәби кичәләр, масса күләм чаралар үткәрелә. Һәр экскурсия шагыйрь турында мәгълүматлар белән үрелеп бара. Әкияттәге серле йомгак булып, җырым калды сүтелеп юлымда. Сез табарсыз килеп шушы эздә, мине соңгы йөрәк җырымда. Истабар язучы Рафаил Мустафин моңа ирешеп, Өзелгән җыр изеннән исемле китабында ул фашизм тоткынлыгында һәлак булган татар шагыйре Муса Җәлилнең язмышы ачыклый. Рафаил Мустафинның «Сез табарсыз килеп шушы эздә» дип исемләнгән язмасыннан күренгәнчә, Җәлил ватаныбыздан читтә аерма алганда Германия Демократик Республикасында да киң танылган беренче татар язучысы. Аның шигырьләре немец телендә 3 тапкыр басылды дип яза. Муса Җәлилнең мобит шигырьләре Россиядәге барлык милли телләргә тәрҗемә ителүдән тыш, инглиз, француз, украин, испан, алман, гарәп, төрек, кытай, румын, япон, чех һәм башка чит ил халыклары телләрендә дә кат-кат матбугатта басыла. Әдәбият тарихы музее эшчәнлегенә 10 ел уңае белән регионара конференция үткәрелде. Чараны йомгаклап, библиотека, литературно-критический музей «Вихи истории» исеме белән китап басылып чыкты. Музей хезмәткәрләре иҗат эше белән киң шөгыльләнәләр. Язучыларның иҗатына багышлап үткәрелгән кичә сценарийларның 4 басмасы дөнья күрде. Шулай ук әдипләрнең иҗатын яктырткан күрсәткечләр дә музей экспозициясендә урын алган. Герой шагыйрь Муса Җәлилнең җырларга тиң ялкынлы сүзе, шигырияте бүген дә халык телендә. Гомрем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып дип язган шагыйрь. Аның исеме чыннан да үлемсез җырга әверелде. Җәлилне үстергән халык исән вакытта, аның батырлыгы да истә, аның шигырияте дә мәңге күңелләрдә яшәр.